Нәтиже ясау елдагыча күңелле вакыйгадан башлана. Россельхознадзор хезмәткәрләренә 10 яңа машина тапшырдылар. Хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Бу машиналар сезнең эшегезне яхшыртырга мөмкинлек бирәчәкләр. Уңышлар сезгә. Казан Экспо мәйданнарындагы техника белән кырдагы бөтен эшне башкарып була. Җир эшкәртүдән алып җыеп алуга кадәр. Монда зур авыл хуҗалыгы күргәзмәсе эшли. Үсемлекчелек, терлекчелектән инди сулар ярдәмендә югары уңышларга ирешеп була. Илнең 33 төбәгеннән 200дән артык компания моны үз эшләнмәләре мисалында тәкъдим итә. Мондай үзйөрешле сиптерү техникасы республика кырларында юк әле. Бүген аның уңайлыгы турында сөйлиләр. Кулланыла безнең пропашный культураларга, подсолнечникка, кукурузага, ширина захвата, именно аның 28 метр алып баруы безнең өчен һәм хозяйстволар өчен бик тип кирәк әйбер булып сала. Күргәзмә 25 мең квадрат метр мәйданга җәелгән. Яңалыклар белән президент та танышты. Рөстәм Миңнехановка чәчү, җыю, орлыкларны эшкәртү, азык әзерләү җайланмалары белән бергә фән казанышлары да тәкъдим ителә. Сыер савучы роботлар белән инде гаҗәпләндереп булмый, монсы тагын да камилләшкәне, көтүлек навигаторы куелганы. Мини лабораторияда һәрбер сыерның сөтен алып, ул сөтен анализыннан киләчәктә нәсел белән эшләү өчен безгә ярдәм итә. Кайсы якта безнең бар кимчелек, ул кимчелекне нинди ярдәмдә без төзәтә алабыз, үзгәртә алабыз. Узган ел республиканың авыл хуҗалыгы тармагында 237 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Ил күләмендә сөтчелектә беренче, бәрәңге үстерүдә икенче, ит буенча 6нчы урынны били. Әмма үсемлекчелекне корылык артка чигендерде. 50 миллиард сумлык продукция алынмый кала. Гектарыннан 30 центнер урынына 15 центнер. Дөрес уңыш күрсәткечләрен саклаган хуҗалыклар бар. Технологии не соблюдались. Технологияләргә күз йомган, эшне җиренә җиткереп башкармаучылар гектардан 6 центнерда алмады. Җитәкчеләр, сез һава торышына гына сылтамагыз инде. Нәтиҗәле технологияләрне кулланыгыз. Бүтәннәрнең ничек эшләгәнен карагыз. Руководителям хозяйств. Хватит свои неудачи в агробизнесе списывать на непогоду. Бу шелтә Әлмәт Азнакай Түбәнкамадагы айрым хуҗалыклар игътибарына, әмма Әгерҗе, Яңа Чишмә, Баулы хезмәтчәннәренә республикадагы уртача хезмәт хакыннан 40%-ка кимрәк түлиләр. Даже работая в одном районе, Хәтта бер районда да хезмәт хакынлык аерыла. Бүген 15-20 мең сум түләп хезмәткәрләрне авылда калдырып булмый. Агроном, зоотехник, ветеринар табибларга ихтыяҗ бар. Авылда 30 яшькәчә белгечләр нибары 10%. Узган ел 19 район гына тирлек санын арттырылган, калганнары киметә. Есть там разные объяснения, что оздоровление и все остальное. Но вопрос же не в том, что мы поголовье коров там снизили, ведь они должны быть везде. И если мы только в крупных комплексах будем производить молоко, а в населенных пунктах чем будут заниматься население? Чем они должны заниматься, если не производить молоко? Поэтому этот вопрос, он еще такой, имеет социальную направленность. На это обратить надо внимание. Узган ел яшелчәләргә кытлык булды, бәяләр артты. Быел бу хәл кабатланмасын өчен алдан ук чарасы күреләчәк. Данный вопрос можно решить, создавая овощехранилище. 9 объектов планируется. Ну и, конечно же, они нуждаются в поддержке. Мы будем обращаться в Министерство Российской Федерации, чтобы сумма поддержки была увеличена с 20% до 50%. Тармакта тагын нинди ярдәмгә өмет итә алалар? Россия ул хуҗалыгы министрының беренче урынбасары үзе сөйләде. Төбәкләр язгы чәчү алдыннан ташламалы кредит күләмен арттыруны сораган була. Аны арттыралар. Татарстанга 460 миллион сум каралган. У нас наметилась тенденция роста цен потребительских на хлеб. Икмәккә бәя арта. Моны күздә тотып, икмәк пешерүчеләргә узган елга кебек үк ярдәм булачак. Карар әзер инде. Март ахырына кадәр бу субсидия акчалары төбәкләргә барып җитәр дип үмитләнәм. Алда язгы кыр эшләре кыска вакыт эчендә әзерлекне төгәлләү мөһим. Соңгы 2 елда республика программасы буенча 7 меңнән артык яңа техника алынган. Быел да бу юнәлештә эш дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.